Веска шул 44 ел бойда ул эш вакыты гына алга. Булай мен килеп инде монда 54, 51 ел бойда университетта ярты булаттан артык бик зур теләк менән киләм. Әгәр дә мин бер көн эшкә килмәһәм, минең кәефем булмай. Шуңа күрә мин шул сәгать 10-дарда килеп, гадәттәге эш буенча мин сәгать 7-ләрдә кайтам. Әгәр дә башка мероприятие булса, әйтәйек, менә ягарак кына менән көлделәр, өйдә көләләр, 14 сәгать эшләгән кешеләр дә була икән дип. Шул үткән азала бер көн мин университетта 14 сәгать булдым. Гомумән был эш миңа бик якын. Мен үземнең һөнәремдә, профессиямда бик яратам. Сөнки студентлар белән эшләү күңелле. Уларның һәрбер уңышын күрү миңа күңелле. Уларга ярдәм итү миңа шулай ук минең рухыма тап киләдер дип уйлыйм. Без улар белән бик яхшы мөнәсәбәттә яшәйбез. Укытучылар коллективы белән бик яхшы мөнәсәбәттә яшәйбез. Бөтәһеләр безнең шул эшмәкәрлегебез коллективтан юнәлтелгән шул башкорт культураһын югары белем бирүдә, мәгарифне алга җибәрү, артабан үстерү максаты белән эшләйбез. Шуңа күрә мин уйлыйм, был хәтта безнең университетта зур эш башкара. Шулай хис икеләнмәенсә әйтеп була, безнең башкорт дәүләт университеты классик университет буларак ул ошо безнең республикала һәм безнең регионда мәгариф кимәлен, фән кимәлен, культура кимәлен билдәләүче югары бер уку йорты була дип әйтә алам. Шуңа күрә мин университетка бик күңелле киләм һәм зур кәеф менән кайтып китәм. Марат Валеевич Зайнуллиндың мин белгәнемә 40 ел, 65 елда укырга ингәнем ошо факультетка. Шул 40 ел эсендә мин уның тураһында тик уның кешелеклелеге тураһында һөйләгем килә. Ул Марат Валеевич өсөн 1-нче курс студентыла, 5-нче курс студентыла, укытучылар да, доцентлар, профессорлар да бөтәһеләр бер кимәлдә торган һымак. Сөнки ул һәр вакыт бөтәһен дә ентекләп тыңлай, кәрәк сакта ярдәм итә, кәрәк сакта әлбиттә студентлар менән бик каты гына һөйләшкән сагыла була. Ундай сактар булырга тиештер, декан кеше ул. Менә шул мин аның кешелеклелеген бик нык хәтерләтә алыр идем. Бер вакытта ул килгән кешене бер ниндәй һүзһез кире борып куып сыгарып бергәне юк. Менә мин декандың урынбасары буларак кабинетка инергә кирәк булһа, уның ишеге янында һәр вакыт бик күп студентлар торалар. Ул студентлар белән эшен бетермәенсә, хатта безне дә кабул итмәй. Менә ошо ягын мин аның бик һәйбәт хезмәт дип исәпләрмен. Сөнки студентларның шул декандан башка, укытучылардан башка бында семьяларыннан, гаиләләреннән айрылган балаларга бүтән таяныр кешеләр юктыр безнең факультетта дип уйлыйм. Кешенең кыйммәте һәм һиммәте яшәгән елдар нисбәте менән түгел, аткарган изге эшләре, горурланырлык казанышлары менән баһалана. Республикабыз, Рәсәй һәм халыкара кимәлдә зур танылу алган абруйлы шәхес, Башкорт дәүләт университеты профессоры, Башкорт филология һәм журналистика факультеты деканы Марат Вали Зайнуллин турында хезмәттә тырыштың, гомере лә хөрмәттә үтә дип хаклы рәвештә әйтергә була. Яшәү әхләген ханлаган, тормышта үз көсенә таянган, туктаусыз камиллашуга ынтылган югары мәдәниятле, баҫалҡы булмышлы, бөтмөр зыялы ғалимыбыҙ Илһөйәр, Телһөйәр төбәктә тыуып үҫкән. Тамырҙар тойғоһо көслө миндә Марат Вали улы һәм ихласлап тыуған яҡтарына йыш ҡайтыу тураһында бәйән итә. Һәр бер кеше ул туған ере тураһында
ойланып ятырга тиеш. Мәсәлән, минең күңелемдә, һәр вакыт йөрәгемдә туган ер ята. Мин оның турында уйламаган көнем юк. Ул районга елына 2 тапкыр кәмендә мин барып кайтам. Үзебезнең районга, үзебезнең авылды күреп, райондагы иптәшләрне күреп. Һәм без 10 ел элек менә шу Олы Иек дигән якташлар оешмаһы оештырдык. Ул формалашты, ошындагы күренекле кешеләр уның правление составына инделәр. Шул оешма бик актив эшләп килә. Менә шул оешманың уның планы бар, ел һайын без план кабул итәбез, шул план буенча эшләйбез. Менә шул планды үтәүнең бер өлгесе булып, менә безнең район хакында китап яздык без. Менә бу китап безнең уебызга уңышлы килеп чыкты. Районның 70 еллыгына багышланган ул китап. Хәзер инде менә 75 еллыгына арнап районның бер район энциклопедиясын төзеп бетерү алдында. Ул шулай бик зур китап булачак, 500 биттән тора ул китап. Шунда районның шәхесләре белән бергә районның экономикаһы, табигаты, культура хакында ла мәгълүматлар биреләчәк. Ысынлап та, ватан, милләт, туган тел күк изге төшенсәләр халкыбызның ардаклы улы өчен буш һүзләр түгел. Кистә ел Күгәрсен районының Олы Иек якташлар оешмаһы тәкләй Марат Вәли улы. Эшкә иң дәрәҗәле, яуаплы һәм намыслы караган буындың затлы, лаеклы вәкиле был тыңгы вазифаны да һәр кемгә өлгө булырлык итеп аткара, үрнәк кимәленә күтәрә. Иманлы, бәрәкәтле, изгелекле Күгәрсен ере президентыбыз Мортаза Рахимов, Шәһид Худайбердин күк күренекле дәүләт эшмәкәрләре, Зәйнәп Биишева күк халык язучысы, билдәле шагыйрьләр, сәнгать маһирлары, 100дән ашу фән докторы һәм кандидаты биргән таланттар төяге. Әйе, туган якка кайту һәр сак күңел байрамы. Марат Вәли улы бала сагы үткән ердән һәр тәэсиратын һаклап алып калган. Бәхетле кеше генә быга өлгәшә алалар. Менә без Раул Ногман улы белән күптән таныш инде. Ул студент вакытта таныш. Һез ничәнче елда тәмамланыгыз? 68 елда тәмамланы. Миндә диплом язды. Раул Ногман улы. Менә без факультет турында китап чыгардык. Ул китапта оның фамилиясы бар, күренекле директор буларак язылган. Табырхада үзегез эзләп яраймы. Шуннан бери без bir-birimiz bilan tığız beyleşte turabız. Bu maktabda men bir neçe tapkır bulgaным бар. Һәм минең иң югары фикердә торам. Бұл maktabda бик көчле, билимле, куатлы коллектив эшләй. Һәм ел һайын бұл maktabдан Өфе һәм башка халлардагы югары уку йортларына бик күп студентлар инә. Менә безнең факультетка быел бик яхшы студентлар укырга инде. Илшеголова, шулай бит. Худайбердина, Абдулманова, 3 кеше безнең факультетка гына укырга инде. Шуңа күрә күреп торабыз. Мен уйлайм, мондай мәктәптә насар коллектив һәм насар укучылар булу мөмкин түгел, шулай бит. Әлбәттә, монда директорның, мәктәп завучының, укытучыларның кеше күп алынганлыгы күренеп тора. Менә ниндәй таза мәктәптең биделеше, бөтәһеле бер максатты үтәүгә юнәлтелгән. Яхшы укытучыларга яхшы уку шартлары булдырылган. Бұл әлбәттә барыһы акыллы, уйланып эшләнгән эш дип уйлайм. Бу вакытта бергә Кадыр Гулов дигән егет укыны. Ул да мин Хабир Сабирович. Ул да миндә диплом язды. Ул да күп еллар буена мәктәп директоры булып эшләде. Юмагожа урта мәктәбендә.
Һәм башка без әле яңаракка ханап отырдык. Шул мин эшләгән дәврдә безнең районнан, безнең факультетта 100дән артык кеше беткән. Ягъни бер мәктәптә лә бездә укымаган кеше юк. Менә шундай бер факытты мин һезгә китерә алам. Бүгінгі ұсырашуға шындай язушылардың, ғалимдарыбыздың, Марат Валиевич белән ұсырашуға біздің оқытушылар коллективі, оқытушылар бек шат. Сізге зор рәхмәтлебез. Сіз мәктәпкә, районға келгәндә мәктәптәргә киләһегез, үзегезнең әйбәт фикерләрегезне әйтәһегез, безне шатландыраһығыз. Мин бигрәк тә икеләтә шатмын, үземнең диплом җитәкчеһен, остазымды күрү белән, элекке укытучымды күрү белән, һезнең әйткән фикерләрегез, әүлия фикерләре һәм безгә тел турында һәр вакытта дәрт бирә, илһам бирә. Менә шундай сорашулар безнең һәр вакытта булып торганнар. Уннан һуң һезнең язган мәкаләләрегезне, китапларыгызны укып, шулай күп белем, тел турында төшенчәләр алабыз. Менә балаларның шулай итеп Башкорт дәүләт университетына алыгуына, уларны үзебезнең якын университетләрдән, уку йортларының бер итеп алуына һезнең дә хезмәтегез зурдыр. Быелгы елда безнең укучылар үткән уку елларында ла инде укучылар күпләп инделәр. Өфе калаһына тартылалар. Өфе калаһына гына түгел, Башкорт дәүләт университетын яраталар. Мин уйлыйм инде, һез белән аралашу, мәктәп директоры белән аның элекке укытучысы белән бергә очрашуга бәлки тәэсир итәләр. Быелгы ел менә без балаларны апрель айында классы белән Өфе калаһына уку йортларына җибәрдек. Бу очрашуды булай йөрүде без булат оештырганыбыз юк инде. Үзләре барып кайткас, күпчелеге инде менә Өфеләге уку йортларын айланлар. Анда Башкорт дәүләт университетыннан тыш башка уку йортларында барып Өфе калаһын айланлар инде. Безнең менә шундай очрашулар артында дәвам иттеләр. Сезнең килүегезгә без шатбыз. Менә шулай без белән очрашулар һәр вакыт булып торалар. 100 еллык тарихы булган Худайбирдин мәктәбенә данлыклы якташлары иң кадерле бүләк китаптар алып килгәйне. Яхшылыгына ярдәм итеп, һәм менә сезнең үзегезгә бүләк, безнең факультеттан тарихы. Рәхмәт. Ошо көнгә килеп иткәнсә, мен үземнең уемса бик зур тормыш юлы үттем. Минең балалык елдарым Күгәрсен районының Ургыхан авылында башланды. Мен унда туганмын. Шунда 7 еллык мәктәпте тәмамладым. 20 елдан мәктәп булып эшләде инде ул. Монда бик күп кешеләр укыды. Мондың герой сострода социалистик хезмәт герое укыган Әмир Мусин. Менә монда тора, аның йорты тора. Әмир Мусин укыны, башка бик күп кешеләр укыны. Бик күп күренекле укытучылар эшләде монда. Аның тегендә алдында теге мулла өчен бер бүлмәһе бар инде теге якта. Аны алгандар. Хәзер. Бу мәктәп вакытында клуб та шунда ине, кино шунда карайнык. Менә монда бик зур ырдын, келәттәр була торган иде шунда. Без шунда ырдында эшләп йөрдек инде. Менә монда якын гына урман бар. Ул урманда бик яхшы гиләклек, хәдәдә анда шул бесән сабалар анда, балачак шунда үткәннәр. Елгала балык тотмаячак монда. Юкмы? Тотучылар бармы? Балык табы. Бу мәктәптә һезнең атайгыз эшләгән бит инде, әйме? Әйе, минең атай күп елдар шунда эшләне. Без Ургахада яшәдек, шунда йөреп эшләне ул. Ара якын гына. Без көтеп торабыз инде. Касан кайта инде атай төшкә ашарга. Ул кайтмайса ашау юк. Әйе. Сыла булмай, мистән тәмле итәрсәгә. Атай юк карайбыз. Шуны кайтып килгәс, төшкә була. Атайын кайтмайса ашау юк. Шулай була торган. Тәртип төште. Атайгыз укыдыгыз һездә, әйме? Мин 4 ел укыдым шунда, 4 ел. Атай 4 ел укытты. Ул менә Орынбор педагогик техникумын беткән.
33 елда да эшләнин ул. Аны бер полевой сумкасы бар, шуны тагып алала. Йөри буран юк, не юк. Йөри торгайны. Алмаға Алмаға килдегенме? килдек. Тәбе һездә. Килен улдарыңа. Әйе. Бәләкәй минеке, дайка. Монда икән. Менә энемдән уллары. Ха? Энемдән уллары, бу ике малай минеке. Менә минеке. Дикәр. Әзерләйбез инде менә. Әлбәттә, безгә әзерләргә бөтә дигез бар. Әйе. Бөтә дигез бар. Ярдәм итәләр. Ярдәм итәләр. Республика. Хәзер утынга йөрмәйсегез шулай бит. Әйе. Барысы да яхшы. Менә мәчет үзгәртергә уйлыйлар ахыры. Алла белә, кирәк инде хәзер. Кирәк, әйе. Кирәк. Шыбасытка сактаны. Элекке хәлне кайтарга элек мәчет булган бит. Борын мәс туган. Манарагын гына утыртырга тикәләр. Барса әйтәсез. Ха? Эскә инеп карап сыгайып. Эзгә укыту еңел. Һәрбер хезмәтчеләргә бөтә эле катнашмай калмай, актив кайры, актив булалар. Актив оккан. Ну, булар горурланып яшәйләр, шулай бит. Горурланып яшәйләр, ана кадәр мәктәпкә китәргә. Ну, монда куанып килә инде алар. Сәйсерәһегез, сәйсерәһегез. Өстәрез үтә сәйсерә. Районда рухи тормыш югары кимәлдә булса, ул районды яратып торучылар булмас иде. Оның патриоттары ла булмас иде. Ул бит шунан килә. Әгәр дә ниндәйдер рухи кыйммәтләр булса, ошо районда яшәгәндә кеше ситкә лә китеп бармай. Әгәр дә ул ошо районда комфортлы, етеш, бай рухи тормыш яшәһә, уга башка ергә китәргә урын калмай. Мен хатта уны бөтә район кимәленә түгел, республика кимәленә лә күсердем. Әгәр дә Башкортстандан читтә китүселәр монда ниндәйдер башы рухи тормыш, бай рухи тормыш менән яшәмәй икән, ул кайдалар китәргә уйлану турында уйлана. Менә шуңа күрә без Башкортстанда ла, безнең районда ла ошо рухи тормышка зур игътибар биреп, дөрес эшләйләр дип уйлыйм. Хатта менә бәләкәй генә авылларда ла хәзер клублар, халыда мәктәптәр төзелә. Менә безнең авылда бер уйлаһаң, шул кадәр зур мәктәп бәлки киләсәктә төзергә кирәк булыр. Юк, киләсәктә кайгыртып эшләгән эш бул дип уйлыйм. Һәм бик горурланам. Әйтәйек, менә безнең авылда менә дигән мәчет асу, бит мәчетте кем калдыра? Ошо авылның патриоты калдыра. Ул уга бер үзенең аксаһын да йәлләмәй. Уга рухи тормыш кыйммәтрәк. Ул үзе ошо авылның патриоты. Авылның патриоты булган сол районның да патриоты. Ана ошо яшәүнең төп максаты шулай булар дип уйлыйм. Элекке мәстәвендә ул кайсаһының исеме белән йөргән бит инде, хәер нисәмәс булган элек. Менә шуны кабаттан тергезделәр, кабаттан яңа салдылар. Менә яңарак булып киттек. Һәйбәт, яхшы күренеш. Халыкта яшәүгә булган дәрт уяна, өмет белән яшәгәннәр. Ул бик кыйммәт әлбәттә. Сез афаттыгыз мы били айтканда үзегездин дусларыгызды, галимдарды үзегездин авылга, районга нимә күзәтләргә генә буларда ошо дусларыгызга? Роберт Нурхаш белән без бергә кайттык. Ул юлы барды безнең белән бергә безнең укыту буенча проректор Явзат Тәлгатулы. Ул үзе Оромбор өлкәһеннән шул безнең көньякка барып кайтайык әле дигәс, ул бик тәкъдим окшады һәм безнең белән бергә йөреп кайткас, ул монда булганда мин гомердә лә онытмаясак түгелмен.
Yahut berdi. Kurahan bizim rayon her yaktan okşagan. Aslında rayonda oңostар bit küp, bit zor. Ballar için sanatoriyalar töbü, mektepler halı, bular bar hala. Bugün günde pek gerekli ayberler, pek gerekli vakıalar. Şu ağır zamanda halkın köngülün yuvarı kimilde tutu, oldagi akıllı yetekçilerden gene eşelim tahlilde bulayım. Olmaz kadırlı konaklar, hürmetli avuldaşlar, evde tuğan yerimizde, tuğan mektebimizde görgenimizde büyük şuatbız. Bu yerimizde üstürgen ikmekten avuz edeceğiz. Rahmat. Haydi gel. Oo. Kımızdan avuz edeceğiz. Ama sen Buna biz sizga kelip çıkargan ol. Привет, привет, дорогой. Привет. Rahmat desek. Kayıp desek halder. Olmadı. Kurşaydan telgan kıladı. Ay bilemin. Kulağımda bile. Buna sizga konakka keldiler. Keldik biz buna birga keldi. Bizim üniversitetin prorektoru, fizika matematika fanları doktoru, profesör. Biz көп yıllar birga dekanda болып başladık üniversitede. İkincisi Robert Nurbaş mında kelген. Robert Nurbaş bayım işitkeniz bardır. Var. Yazısı. Var şu kitaplarını okuyup premier laureatı. Özünün kitapların getirdi sizge. Ne? Ol bizden üniversitede көп yıllar indi kafedra müdürü болып işleyip. Oңашлашлар бери. Biz gelip sonra ulanıp söyleyip. Rahmet. Синтрам. Avuldaşlar, konaklar, sizge dur rahmet. Buna bizde tiki işlerigizde orta neydi? Kaldırıp bizge gelip şunday zor kıvançlarınızda buluşkanigizsin. Rahmet. Rahmet tağla bizim yokturağında şunday matur hüzler ettigiz. Demek zor teferek kaldırganımız. Şulay bit. Şulay etip Maratagay tuğan yaktı unutmağız, gelip yürügün. Biz sizin kilevizge bir kuvanabız, şatlanabız. Sizge zor rahmet. Buna Gavhar yengenin Mine matur turmuş kötüğüz, Gavhar yenge uygun turmuş bile bulgar ol. Bik matur yaşanıgız dikti. Rahmet. Bütün avuldaşlar ismi sizge zor rahmet bitirebilir. İhtiramdı ol paydan keldi ekan ki uylab turam. Uylay turgani yo'q. İhtiramdı uydiya olay. Ol bek adabli, adab bilagin ol bek tarmoqli, her bir tarmoq bir yeksi. Bu bütün edepke mana şunda edepli ve bu özümün gıyılmığı bilen tugul. Onun edepliliği, kişilikligi bilen ülgü. Bu ululara ulu bu kişilerge kişi Allah kimse her kimge havla karşı şunday batıl etip onu uyuyor var her kimge gene var her kimge deyip hüleşip kuvanıp bunu kuvanganda hiç kuvanıp ne kayıt balak. Bu Marat Valeyşku rayon üçün yadı şu günün tuğan avlu üçün yanıp yürügen bizim anday şahıslar rayondan sıkkar şahıslar bir kuptu böyle. Әйе, туган яктарга кайтуу яшьлек хәтерләрен яңырта, авылдаштар белән аралашу күңелнең иң нескә кылдарын тибрәтә. Бит барыһы ла кисә генә булган кебек. Вакыт гүя толпар атмыни.
Минең өчен иң зур абруйлы кеше ул укытучы иде. Минең атайым укытучы булгас, миңа башка һөнәр хайлап торырга туры килмәде. Шул укытучылар әзерләй торган педагогия училищесына укырга индем. Бұл училище бик күп укытучылар әзерләнә шул Көньяк региондары өчен. Күренекле училище иде. Ул 1958 елда Марактан Салават каласына күчерелде. Бұл училище бик күп күренекле галимдар, хәзерге күренекле укытучылар укып чыккан. Мин беренче курста үземнең якын дустым, хәзерге көндә академик Зиннур Газизович белән бергә бер партада артында укый башладык. Әлбәттә, бұл училищеда 4 ел буена уку безнең өчен зур мәктәп булды. Чөнки училищеның аермасы шунда, улар орта мәктәптән түбәндәге билдәләре белән нык аерылып торалар. Чөнки бұл училищеда университет биткән бик әдерлекле укытучылар укыта иде. Казан университетынан килгән, Мәскәү университетынан килгән, шулай ук төрле сәнгать институтлары биткән укытучылар безне музыкага өйрәттеләр. Без шунда фортепианола уйный торгайнык, гитарала уйный торгайнык. Шулай ук физкультура, хәрби әдерлекле дәресләр бик югары кимәлдә үтте. Менә шул училищедан без зур белем алып чыктык һәм югары уку йортларына инү безгә проблема булмады. Бундагы данлыклы укытучыларны мин барысын да хәзер хәтерләйм. Әйтәйек, география укытучысы Шакир Вильданович Валиев укытты безне. Ул шул тиклем аның белеме көчле, төпле иде. Ул хатта карталарга арка белән утырып мин дөрес күрһәтәмме дип калаларны картадан һидемләй торгайны. Һәм безне ул бик күп экскурсияларга йөртте. Аның тәүге экскурсиясы безнең районда хәзерге данлыклы мәмерия булган, данлыклы табигать күренеше булган Морадым мәмериясе. Бұл мәмериягә без тәүге тапкыр бардык. Шул мәмерияның эшен каранык, ул үзе безгә һиләп күрһәтеп йөрде. Һәм кайткан вакытта иек буенда тукталып ялтканда ул миңа әйтте, барат, менә бүгенге экскурсия турында мәкалә яза алаһыңмы диде. Минең мәкалә язу дигән төшенчә башта юк иде бөтенләй. Аны мин уйлайм, башка кешеләр бик талантлы кешеләр язалар икән дип. Шул өйдә бер бит язып килтердем, укып сыктылар, менә бит булган диде. Һәп бар редакция алып бар, мин шалтыратканмын. Шул редакция оны баскан күрәһең. Шул бер вакыт дәшәкәдән кайтып барһам, редакциянан тәдәрәне асып кыскыралар. Барат, әйдә кер, гонорар ал. Синең вакылың сыкты бит, шуга без акча түләйбез инде. Минең өчен шулай бул бик ят күренеш булды. Бик уялып кына индем. Анда инде зур журналистлар ултыра, редактор ултыра. Шулар мине котладылар. Беренче макалаң сыкты бит, сине котлайбыз дип, бик күңелде күтәреп җибәрделәр. Элек әйдә без Морадым ягына безгә барып кайтайык. Анда нимә бар дигән сораулар була торгайны. Барып кайткас, улар Исламтал Башкортстанның иң матур урыннарының береһе дигән хыгымтага киләләр. Һәм улар кабатлар шунда баралар. Әлбәттә, Морадым ул кешегә һәр яктан шифалылык дип уйлыйм. Аның күңеле эчендә, физик хәле эчендә. Мәсәлән, мин шуны беләм, Морадымда 5 сәгать йоклау, өфеләге 9 сәгать йоклауга турыш итә. Чөнки аның һавасы бик яхшы, ул кеше унан бик бер файда алып, әгәр дә бер 10-15 көн ял итсә, минеңчә башка кала тирәһендәге санаторийлардан да онда югарырак булыр иде дип уйлыйм. Һәм беренче мин мәртәбә тәкъдим иттем, шул укытучылар, педагогия хезмәткәр өчен, врачлар өчен шунда бер ял йорты асу бик әйбәт булыр иде. Был урын әкият дип язам. Анда баргас бит
Бите өзінде болған нендейдір қайғыларды, асар ойларды ұныта. Тұрмышқа жарату, тұрмыштың қадірін білу бірден бір атқаты шашылайды. Университетте оқығанда мен емтихандарды бек еңіл бердім. Мында бек ауырлық менен де оқымадым. Сол емтихандарды бек яқшы тапсыра тұрғайды. Көрәһің педучилищеге болған әдірлік бізге нық ярдам еткен. Мәселен, мен мына өзім рус тілін бір вақытталы бір қаталай ақыманым. Бір вақыттала ол қайдан келе тұрғандар еді, недегіне ауыр көз болғалы мен оны дұрыс яда тұрғайдым. Әлі ол солай берілді бекер енді. Диктантта, яки изложение сашила менен бір қатала таппайлар еді. Рус тілінен. Мына шындай. Бек яратып оқыды мен. Оқытушылар берген өстелме әдебиетті оқи тұрғайдым. Шыран оқу жылдары бек көңілі өтті. Мен түрлі төңіректерге үйренім, хорға үйренім. Сүт болмеге денделер кебелді ейді матыр өткерге мүмкіншілік берейді. Біз шол хор ейкіні параходта отырып сап кетіп, ақсашлап ала тұрғайдық. Шыдан саңғыла үйренім, гимнастикаға үйренім. Гимнастика бойынша менің 3-ші разряд бар. Қадары көңілді өтті, 5 жылдың өткені хиделмейді қалды. Аспирантураға ену керек. Аспирантураға ену шолайырақ болды. Біз анда ойламай тұрғаймын. Университет бүткәс қызыл диплом берелер екен деген ой башта жоқ еді. Мен білмейді. Қызыл диплом бұла бол, нендей диплом. Бір вақыт бізді актовый залға иеділар, бүті факультеттарды. Бұл вақытта шол қары тантаналы өте тұрғайды. Шол сығарылыш кеселер бізге Нуриев келді. Апкомда бірінші секретары Зия Нуриевич келді. Шам бір вақыт отырхақ, шол менің фамилияны әйттілер бірінші болып. Мен аптырап кеттім, барып сықтым трибунаға. Нуриев менің қолды қысты, аның қолдары зор. Шолдай, мен бәләкәй генә, істен ойлай қалдым. Шолдай зор қолдар бола екен. Ша ол менің құлаға бәйті, Марат деген партияға, университетқа рахмет айтты иплеп кіна. Шабырбай менің құлаққа. Мен әйлендім да, зор рахмет айттым. Шағын барып отырдым. Сонда ғана мен өзі ағама келдім, неме бола екен, университетті мағылау деп. Шағын енді районға кеттерге әдірлендік, сөнке біліңді 5-ші курста үйленішкәйнік. Бұл болды 52-ші жылда. Мұна біз қазір 42-ші жыл бірге тұрабыз. Өзі біздің бірге оқып шыққан ипташ менен Гауһар Еңгәгір менен бірге тұрабыз. Бек тату һәм көңіллі яшайбыз. Ол да сәл жолдан кетті. Соң енді мен өзіміздің районға юнәліш алдым. Қайтып бетудің 2-ші күні онда университеттен телеграмма келіп түсті. Біз аспирантураға тақдим етеміз. Сол біздің профессор Шәлкін Әлішев Киікбаев мені Мағариф министрлігіне барып, сол оқытудан құтқарған екен. Ол уақытта бек закондар қаты еді. Зор кішілердің балалары райондарға алып, райондарға оқытарға кетеді. Шудан енді мен мұнда келдім. Емтихандарды еңел тапсырдым. Оқып кеттік. Жатақта орын берділер. Марат пен Харисжанов білен бірге 2-1 бөлмеде тұрдық. Барығы 10 аспирант алдылар. 62-ші жылда мұнда оқытырға башладым. Қазір енді мұна 44-ші жыл университетте ішлеймін. Бұнда енді түрлі басқыстар өттім. 1965 жылда мен 30 жастайым. Осы университеттің правком рейсі етіп қайлап қойдылар. Бұнда бір жылда ішлерге үлгірмедім. 66 жылдың 1 октябрында мен факультет деканы болдым.
31 yaşta tolmagaydı. Şunda bайтак yıllar işledim, pek yaxşı işledim. Fakultet, elbette bir zor fakultetini. Anda bir tıp iktisadı kadrlar әзірлеуге böldük. Bütün kafedradan Moskva'ya aspirantlar orun yollap alıp, şunda yaxşı gana işlep gitip, şunday şartlar barqa keldi, bizim fakultetde uyuşturduk. Başkurt filologiya hem jurnalistik kafedraga uyuşturuldu. 1990 yılda Bugün aklanan boşu fakültası. o fakultet uzun bik akladı. Bizden ülgü alıp pedagogiya üniversitetine şunday fakultet barqa keldi. İsten tamak pedagogiya akademiyasında şunday fakultet barqa keldi. Ular bik oңaшлы işleyler. Bizim fakultet hiç ikilenmeyse aytып була, bizim hazır üniversite en aldın fakültetlerden biri. Bek көп studentler okuy, bek көп hünerler berебез, türlü filologiya boyunca oңашлы işley, kandidatları, fen doktorları da bek көп. Yaşlar hepiniz kileyindi bugün. Yaşlar bek tilapkiler konkurs yıl hayın bek zor. Mana hatta bir aspiranturaga zor konkurs buldu. Oңашлы алар укыйлар, эшләйләр, чөнки аспирантура килүдә монда бер аңгаягы бар. Безнең факультетта кандидатлык һәм докторлык яклау буенча совет бик оңашлы эшләй. Аның эшләвенә 25 ел булды. Шул вакыт эчендә без 760 кешегә кандидатлык һәм докторлык диссертациялары яклауын тәэмин иттек. Олар мына хәзерге көндә үзебездә эшләп йөриләр. Безнең факультетта бер дә ситтән килгән кешеләр юк. Барысы үзебездә укып чыккан кешеләр. Хәзерге көндә мына 17 профессор эшләй, һәм докторы. Улар барысы үзебездә элек һәм хәзер яңара укып чыккан кешеләр. Әйе, быел үҙенең 70 яшен билдәләгән Башҡорт дәүләт университеты профессоры, факультет деканы, оҫта етәксе, киң эрудициялы шәхестең тиҫтәләгән маҡтаулы юғары исемләргә лайыҡ булыуы ижадының һәм талантының ғәжәйеп бейеклеген күрһәтә. Бөгөн Марат Вәли улы Зайнуллиндың ғилми мәктәбе бар тип тулы ышаныс менән әйтергә мөмкин. Был һоҡланғыс күренештең аҫыл үрнәге 5 фән докторы һәм 22 фән кандидаты. Мин үҙемдең тормошомда Марат Вәлиштең ниндәй йоғонто яһағанын иҫкә төшөрәм дә, уны университетка уҡырға ингәндән алып бөгөнгө көнгә тиклем миңә тик ярдәм ҡулы һуҙыусы булараҡ беләм. Уҡырға ингән саҡта ярҙамы булды, шунан һуң бигерәк тә аспирантураға уҡырға ингәндә ярҙамы ҙур булды. Беҙҙе университетты ҡыҙыл дипломға тамамлаған кешеләрҙе аспирантураға тәҡдим иткәс, имтихандар бирҙек тә. Теге тормошта төрлө хәлдәр була. Философиянан мин имтиханды 3-кә бирдем. Хәҙер 3-кә биргәндәрҙе алмайҙар. Күҙҙә йәш, ғәрлек. Марат Вәлиевич мине етәкләп ректорға алып төшөп, ректор менән һөйләшеп, шунда аспирантураға шулай итеп уҡырға инеп кителде. Шул ваҡытта ниндәйҙер ышаныс һалып миңә, өмөттәр бағлаған Марат Вәлиевичкә мин әлеге көнгә тиклем ҙур рәхмәтлемен. Уның ошо ышанысын һаман да аҡларға тырышабыҙ. Ул миңә генә түгел, башҡа бик күп аспиранттары менән дә шулай ҙур ваҡыт бүлеп эшләй, һаман да ярҙам ҡулы булып килә. 1963 йылда Марат Вәли улы Ҡазан дәүләт университетында хәҙерге башҡорт телендә хәбәр һөйкәлеше ҡылымдарының заман категорияһы темаһына диссертацияһын уңышлы яҡлай һәм фән донъяһына үҙенсәлекле, эҙләнеүсән, өмөтлө ғалим килеүен раҫлай. 1982 йылда иһә Ҡаҙағстан Фәндәр академияһы Тел ғилеме институтында модальлектың функциональ семантик категория дип аталған ғилми хеҙмәте менән докторлык диссертацияһы яҡлай. Иҫ киткес киң диапазонлы ғалим тиҙәр Марат Вәли тураһында коллегалары. Абруйлы профессор башҡорт теле факттарын рус, төрки телдәре материалдары менән сағыштырып өйрәнә. Күренекле тел белгесен Мәскәү,
Ташкент, Алматы, Самарканд, Казан, Бишкек, Анкара гыйльми дәрәҗәләрендә яхшы беләләр һәм хөрмәт итәләр. Халыкара кимәлендә Россиядә үткән мәртәбәле, дәрәҗәле конгресслар, конференциялар, симпозиумдар эшмәкәрлегендә лә Халыкара Төркия академигы Марат Зайнуллин әүдем катнаша. Мин Марат Валичны күптән беләм, чөнки үз вакытында Башкорт дәүләт университетының филология факультетында укыдым. Мин студент елларда инде ул декан иде. Аннан соң тел өлкәсенә караган дәресләр алып барды ул безгә. Мин аның беренче чиратта кеше буларак студентларга, үзенең коллегаларына ярдәмчел кеше буларак яхшы хәтерлим. Ул һәр вакыт мөмкин булган кадәр студентларга да, укытучыларга да ярдәм итеп тора иде. Икенчедән, мин аны зур галим буларак беләм һәм тәкъдир итәм. Ул инде Уфа даирәсендә генә түгел, дөнья күләм фән өлкәсендә билгеле кеше. Без аның хезмәтләре белән даими рәвештә танышып, аның уңышларына куанып яшибез. Кеше уйлап тапкан меңәрләгән асыштар арасында айрылса бер мөгъҗизәһе китаптыр. Был хакыйкать бәхәсһез. Китаптан айрылма, шунда бәхет табырһың, дип акыллы фикерде дәвам итә профессор Зайнуллин. Атайым ул укытучы булып эшләне гомере буена, аның йогынтыһы миңа зур булды. Иң бер йогынтыһы шундалыр, ул миңа китапка карата һәйәте уйдыр. Тәрбияләне. Ул үзе лә күп укыйды һәм без дә уга ияреп бик күп укый торгайнык. Ул безнең өйдә газеттәрдә шул кадәр әллә унар, әллә 15 яздыра торгайны. Бик күп журналдар, шуның Маракка барган һайын, Троицкага барган һайын китаптар тиеп кайта торгайны. Шул мен хәтеремдә ул бер вакыт Марактан бер ток китап алып кайтты. Бер ток. Шуны мин таң атканса шул китаптарны кутарып, хайлап үдебә, шулай утыра торгайным. Шуның бадда университетта укыганда ла ул әйтә торгайным. Бер газеттә югалтмагыз, йөртмәгез. Мен каникулга кайтканда утырышка шулай өйеп куялар. Бөтә газеттәрдә мен каникулда шуларда укый торгайным. Һәм студентларга Марат Валевичтың зур китапхана бар дип, бунда эштәле, өендә дип, бүген китапка вакытламадым, кырга, калыксынырга. Вакыт кала әлбәттә. Вакыт калдырырга тырышам, чөнки без ныклы өйдә, ныклы режим белән яшәйбез. Мен кайтып, шул 1 сәгать самаһы ял иткәс, мен яңынан өстәл артына утырам. Режим шулай. Түгел 12-га кадәр мен эшләйм. Бuna benim için bu yıl uğraşlı yıl buldu. Ben bu yıl birinci konferensiyalar, halkara konferensiyalar Moskvada katlaştım. Anda bizim bir yaxşı halkara kongres bola 3 yılga bir. Ol atala dil hem kultura dip. Yazıki kultura. Şunda benim makalem çıktı. Baykop'ta halkara konferensiya oldu. Ben onda katlaştım. Ben bu yıl 6 konferensiyalar katlaştım. 25 makale yazdım. Bu yıl, 5. yılda 25 makale yazdım. Bir yıl içinde. Ул бөтә булган яңа әдәбият белән өзлеке танышып бара. Касан гына килһәң дә ул бер китап тотала. Һин менә бу китапты укыдыңмы? Һиндә бу китап бармы дип сорай. Әгәр дә миндә булмаһа, ул укып сыгыра тәкъдим итә һәр вакыт. Марат Валевичка һәләтте табигать биргән. Интеллектты ул үзенең тормыш юлында, үзенең уку, язу осырында үзе үстергән һәләтлек. Бүген мин уның шәхесендә менә ошо 2 компоненттың гармонияны ишеткәндәй булам. Ул бик бер моңлы көй булып яңрай. Касандыр бик күп елдар элек Күгәрсен районы Ургал авылы егете йөрәгенә хыялатын иярләп Өфөгә юллана. Эске булмышына, рухи халәтенә хыянат итмәгән,
кагыл каләмдең тылсымлы көсенә инанган, үзенең акыл куәһенә ышанган Марат Зайнуллин язмышын фәнгә багышлап һис тә яңлышмаган. Гыйлем дөньяһында ул яулаган үрдәр рухи бәһлеванлеккә тиң. Үз язмышын үзе яһаган хөрмәтле Марат Вәли улы төпкә килеп тартучы йөк аты кеүек егәрле. Хәер, был мәгънәле сагыштыру буш урында тыуманы. Авылда үткәч, атка булган кыю һәрбер егеттә бардыр дип уйлыйм. Чөнки безнең авылда бездән 2 генә үй аша безнең ат фермаһы бар иде. Шунда балалар бик кызыгып йөри торгайнар. Мәсәлән, мин анда шул атка кирәк булган узбруйдар торган киләттәге есе хәзер дә безнең күз алдымда, хәзер дә аны естәре миңа тоелгандай була. Biz şunda barıp, bizde ağaylar atqa mindirip yerite turgaylar. Şol vaqtdan mening atqa bulgan şunday yılı qaraş tarbiyelendi. Men özümden kullarımdı, yensevlerimde şol atqa bulgan muhabbatla üstlerge tırışan qartaları reis bulup işlegende, ular yekene qaytıp, ana kradasına oturup yeri turgaylar. Ana elbette yanırak qaytqanda da mening eyenim şunda at fermahı qımıdı qaytargan orunda күні boyu şulada qarap tura. Күні boyu kitmey. Yugurip keleli ata yana kolun ime başlanırdı. Şun ardından yugurip yeri. Şu tarafına bizim idele atta bulgan muhabbet doğur. At düşülgen kartinaları ben alıp qaytam. Türkiye'nin de at alıp qaytam. Germaniyanın da at kureti alıp qaytam. Şu tarafına İde at öğretişiren kartinalar, kitaplar bitku. Kitaplar başka sıkıntılar baytak sıkta, başka atı turasında kitaplar. Bundan bilin uyubusa dünyala ayırırsa Barkostan için en izgi hayal arttırdı bileyim. Şu adın inanamın, tabınamın. Күгәрсен районы хоклангыс табигаты менән һәр кемде тагын калдыра, сихри көсе менән үзенә арбай. Йомагыжа һаваклагысы ла Өфөнән килгән дәрәҗәле кунакларны битараф калдырманы. Йомагыжа турасында байтак фикерләр булды, төрле фикерләр. Кайсы берәр ул станция кирәкмәй дигән фикерләр булды. Менә без барып күргәс, оның анда бер нидә табигатькә зыян килтермәве, киресенчә перспективалы район өчен бик зур файдалы бер күренеш булуы күрсәтте. Район өчен генә түгел, республика өчен дә. Республиканың күп калаларын һау белән тәэмин итү. Районда торган сол, әлбәттә районга материал яктан файдасы зур. Хәзер үк ана электроэнергия бирә башлагандар. Хәзер бит һәр төбәк өчен эш табу кыйынлашты. Мына күпме кешеләргә бунда эш урыннары булды. Миңа мына бик охшай, без онга барганда шул турында һөйләштек. Безнең шул тирәләге регионда киләсәктә туристлар зонаһы итеп эшләү планга куелган. Мин уйлыйм, безнең районнар шундай төбәк булырга бик лаеклы дип. Табигать бик атур. Менә бу станция һавасы. Шулай үзгәреш зур булып дип уйлыйм. Авылдар хәзер бик төзек, юлдар яхшы. Килгән кешегә унда ял бергәле шулай ук Башкортстан табигатеннән һаклануга ла урын бар дип уйлыйм. Ил ныклыгы белемләрдә дигән хакыйкатькә гомере буе тугры калган олуг галимдән күркәм юбилей айканлы университет җитәкчелеге хоклангыс тантана тәбрикләү байрамы оештырды. Башкортстан президенты Муртаза Гобайдулла Рахимовтың котлау хатын укып ишеттергәс, сәхнәгә бер артлы министрлар, дәүләт эшмәкәрләре, югары уку йортлары ректорлары, факультет деканнары, район җитәкчеләре, якташлар, укучылар күтәрелде.
Һәр котлауда йөрәк түреннән сыккан ихлас теләктәр, рәхмәт һүзләре. Марат Вәли улы гаиләһе милли зыялыларыбыз араһында йөҙөк ҡашы булырҙай тиңһеҙ хазинага бәрәбәр. Уйлап ҡарағыҙ, бер ғаиләнән 4 ғалим сыҡҡан. Уларҙың береһендә фәнгә өндәмәнек, улар күрәһең, үҙҙәре беҙгә ҡарап эйәрә торғандарҙыр инде. Лилиә, ул математик класты бөттө, беҙ аны математика факультетына инертегәйнек. Шунда кемдәрҙер әйтеп, оны инглиз бүлегенә уҡырға тәҡдим иттеләр. Шунда ул бик яҡшы уҡып сыҡты, ҡыҙыл диплом белән. Хәҙер дипломлы профессор инде, доктор. Фән докторы яҡланы уны. Былтыр яҡланы, быйыл диплом алып, яҡшы эшләп йөрөй. 2 монография бар. Хәҙер мәҡәләләре бик күп, төрлө ҡалаларҙа баҫтыра ул. Мин уйлайым, бик талантлы ғалим булыр киләсәктә дип. Инглиз теле буйынса. Мансур нинди юнәлештә эшләй бөгөн? Мансур ул тарих, этнография юнәлешендә эшләй. Менә шулай ғына әле китабы басылып сыҡты. Яҡлауы булырға тейеш, сөнки уның специалист буйынса беҙҙең Өфөлә совет юҡ, шуға тотолоп тора бераз. Ул инде яҡлауға әҙер. Һәйбәт эшләп йөрөй. Ул бик ғорур. Беҙҙең сығарыштан 25 кеше тамамлағайныҡ тарих факультетын. Мин бер үҙем генә мәктәптә, гимназияла уҡытыусы булып эшләйем. Ҡалғандары милицияла, Бисес өлкәһендә эшләйҙәр тине. Һөнәренә тоғро ҡалған берҙән-бер студент ул. Һеҙ дуҫтар һайлай белдегеҙме һәм бөгөн һеҙҙең шундай ысынлап тоғро дуҫтарығыҙ бармы? Ғүмерлек дуҫтар. Минең әлбиттә принцип шундай, мин бөтә кешеләр белән яҡшы мөнәсәбәттәрҙә йәшәргә тырышам. Үҙем улар менән яҡшы мөғәмәлә итәм, улар да миңә ҡарата мөнәсәбәттәр яҡшы. Әммә мин тоғро дуҫтарым әлбиттә бик күп. Улар үҙебеҙҙең районда бергә уҡыған кешеләр, һәм университетта ваҡилдар эшләү арҡаһында байтаҡ дуҫтар барлыҡҡа килде. Айырыуса нинди сифаттары һеҙҙе һоҡландыра? Минең беренсе урында айырыуса бына ир кешеләрҙең уларҙың изге кешеләр булыуы. Кешеләргә яҡшылыҡ күрһәтеүҙәре миңә оҡшай. Ир кеше ул, аның төп маҡсаты кемгә булһа ярҙам итеү. Бер кемде лә ул ҡыйырһытырға тейеш түгел. Бына шуға күрә мин шул принципты ҡабул итәм. Ул үҙ һүҙендә торорға тейеш. Һис кем үҙ һүҙендә торорға тейеш. Шундай ирҙәр беҙҙең арала бик күп дип әйтер инем. Маҡсат ҡуйып йәшәгән ирҙәр булырға тейеш дип уйлайым. Маҡсат ҡуйғас, ул шулай кешене йыйнаҡ яһай. Тыйнаҡ булһа, кеше йыйнаҡ була бит, шулай бит. Шул тыйнаҡлыҡ булырға тейеш. Ул минеңсә үҙен ихтирам итергә тейештер. Әгәр ҙә үҙен ихтирам итһә, ул шәхес булырға тырыша, шулай бит. Шундай сифаттар миңә оҡшай, ундай шәхестәр бар. Минең дуҫтарым шулай. Күңел һәр саҡ йәш булып ҡалырға тейеш тип әйткәнегеҙ. Ошо дөрөҫлөгә нимә әйтәһегеҙ? Мин уйлайым, кешенең тормошо ана шул күңелдең йәш булыуындалыр дип. Бөйөк рус яҙыусы Лев Николаевич әйткән бит. Әлбиттә, кеше ул ҡартая, уның күңеле һәр ваҡыт йәш. Тормош трагедияһы шунда тип. Әммә уны трагедияға әйләндергә ярамайҙыр дип уйлай. Һәр кем ул белеп йәшәйбеҙ. Барыбер нисек кенә оҙаҡ йәшәһәк тә, донъяла бер тапҡыр йәшәйбеҙ. Бер тапҡыр йәшәйбеҙ. Әгәр ҙә ул ошо ғүмер, бирелгән ғүмер маҡсатлы үтһә, һинең эшләгән изге эштәрең күберәк булһа, ниндәйҙер һәр яҡтан эҙ ҡалдырһаң, ул йәшәү үкенесле булмай.
Ona men özümden yaşauımda ükenesli panamayım. Ol pek motor ömür buldu. Şu yübeli günlerde ben özümde ayrılsa şart duyam, kuanız geçirem. Çünkü mağayın ömür boşka ötmegendir dep uylayım. Kilesek nime körhettir, adı bir ödeyt albay. Kilesek turunda benim ömür az kalgan tip yaşarga yaramay. Kirhinse, kubrak kişilerge, tırışarga karakter bilayım.